Появились неделю назад, наверное, 2-3 дня был сначала сухой кашель. Айгүлнең ютәле көчәйә табибка күренә, әмма анда да әле төгәл диагноз куймаганнар. Өстәмә анализлар бирергә җибәрәләр. Үзләре бу ютәл коклюш түгел микән дип шикләнә. Сегодня сдавала кровь. Сказали, результаты придут в понедельник, и потом узнаем. Нету половины класса, все болеют. Температура, кашель. Баратна ауыртты инде, тамағы. Ютәле булды бик көчле. Хәзер Аллага шөкер җиңеләйде. Сухой ютәл. Бер дару алырга туры килде. От гриппа һәм коклюштан дип. Шуңа күрә бик әйтәсем килә, сау булыгыз, дуслар. Әгәр дә авыртсагыз, дәваланырга тизрәк барыгыз поликлиникага, анализлар сдавать итеп. Рецепт буенча бирелгән дару Казанда безгә табиб язган көннән нибары 2 даруханәдә генә бар иде ди Айрат. Без бүген тикшереп карадык, хәзер күпчелек җирдә саталар. Димәк, авыручылар арткан һәм өстәмә рәвештә кайтарырга туры килгәнме? Через наш стационар за 9 месяцев прошло 120 заболевших. Авыручыларның чыннан да артуын республиканың йогышлы авырулар хастаханәсендә дә раслыйлар. Ул бүлек тулы диярлек икән. Яңа туган балалар бу ютәл белән күбрәк һәм катырак авырый. Республикада бу авыруны йоктыручыларның 4тән бире хастаханәләргә эләккән. Ел башыннан Роспотребнадзор йогышлы ширнең 666 очрагын терки. Узган ел 8 кеше булса, быел инде 83 тапкырга күбрәк. Давайте признаем, что существует. Бүген бит балаларга прививка ясатмау ягын карыйлар. Шул сәбәпле сабыйлар йогышлы авыруларга тиз бирешә. Икенчедән, бу ютәлдән прививканы 3 айдан ясый башлыйлар. Балалар тууга ук авырый башлый. Өченчедән, вакцина ясалганнан соң барлыкка килгән иммунитет гомерлек түгел. После даже перенесенного коклюша он не является пожизненным. Прививка ясату календаре буенча бу ютәлдән аны 3 айлык балаларга кадыйлар. Аннары 4-5 айда һәм ярты елда. 1 елдан соң вакцинаны кабат ясатырга кирәк. По прошествии 15-20 лет 15-20 ел узганнан соң кешеләр тагын бирешә башлый, әмма аны